Hünerli ölmez. Tatar халык әкияте. Әуел заманда булгандай bir бик ярлы кеше. Аның булгандай 3 улы һәм bir балтасы, bir көрәге, bir баш мунчаласы. Бу кеше бик картайып үлә башлагач, улларын чакырып мал бирде ди. Улы улына бирде ди балта, уртанчысына бирде ди көрәк, кичкенәсенә бирде ди bir баш мунчала. Аталары үлгәч, Алы улы шығып кетті дей, балтасын алып. Бара тұрғаш барып жетті дей бір ауылға. Бұл ауылда балта бірде yok екен дей. Бір бик бай кіші үй салдырған дей. Тек үйінің тәрәзесі yok дей. Қияш бірде кірмей дей. Бұл бай яллаған дей 2 хезмәтче. Үйге илек білән қияш яқтысы ташырға. Хезмәтчеләр ташыйлар дей. Тек қияш яқтысы күләгә җиргә кірмей дей. Мұны көргәш, бұл балтасы бар кіші байға әйтті дей. Үзім, үйіңе қияш яқтысы кіртірмен көп ақша бересің дей. Бай әйтті дей. Қияш шыққашта, үйіме яқты кіріп, қияш байығаншы бітмей тұрса, 1000 тәңкә берем дей. Теге кіші балтасы білән бай үйінің 3 яғына 6 тәрәзә кесіп яла қойды дей. Үй яп-яқты болды дей. Үйіні ясап бітіргеш, мұңа бай 1000 тәңкә ақша беріп жіберді дей. Бұл бек байып үйіне қайтты дей. Бұларның уртаншылары ағасының байып қайтқанын көргеш, тоқта, мен ада әти күрәкні тикмәгә бермәгәндер деп, күрәгін көтәріп шығып кетті дей олға. Бек ұзақ баратырғаш, барып жетті дей бір ауылға. Бұл ауылда Алы Иделнең бызы үстінде қыш күні бик көп ашлық суққандар дей. Күн бик суық дей. Бұларның күрәкләре юк дей. Ашлықны қол белән суқтыралар дей. Бу ашлықны 2 атнада суқтырып бітіріп булса ярар иде дип сөйләшәләр дей. Теге кеше моны ишетеп әйтте дей. Ни бирәсез? Үзем 2 көндә суқтырып бетерәм диде. Тегеләр ашлыкларның яртысын бирмәкче булдылар. Бу кеше ашлыкны күн ярымда суқтырып бетереп эшләгән өчен ашлык алып өенә кайтып китте ди. Бу агасы да байып кайткач, кеше инеләре дә мунчаласын күтәреп су буйлап менеп китте ди. Менә торгач, бер бик олы күл янына туктады ди. Бу күлне әвәлдән үк пәриле дип йөртәләр иде ди. Бу кеше туктады да ди, мунчаласыннан бау ише башлады ди. Бу азрак ишкеш чыкты ди күлдән пәри баласы. Бу кешедән сорады ди. Агай, ул бау нигә диде? Бу кеше әйтте ди. Менә бу күлне күккә асам ди. Теге пәри күлгә кереп бабасына әйтте ди. Бабай, харап булдык. Бер кеше безнең күлне күккә асам дип әйтә ди. Бабасы әйтте ди. Курыкма, бар, кара, бавы ызынмы диде ди. Бавы ызын булса, сіз аның белән йөгерешерсез, кайсыгыз усса, эш шунык булыр диде ди. Теге кеше пәри кирип киткәч, ызын бауның 2 башын бергә төйнәде ди. Аннары артына әйләнеп караган иде ди, 2 куян тау буендагы бер тишеккә кирде ди. Бу кеше өстендәге күлмәген салды да, изүен, җиңен бәйләп, теге куяннар кирип киткән тишеккә күлмәгенең итәген куеп, "Тойт!" дип кычкырып җибәрде ди. 2 куян икесе дә күлмәгенә кирип киттеләр ди. Бу кеше күлмәк урынына өстенә чикмәнен киеп, күлмәгенең итәген куян чыкмаслык итеп бәйләп куйды ди. Бу арада пәри дә чыкты. Чыккач, "Каяле, агай, бавың ызынмы?" дип сорады тегеннән. Теге кеше пәри кулына бауын тоттырды ди. Пәри бауының озынлыгын кулын шудырып карый ди. Бауының ұшы юк ди. Аннан пәри әйтте ди. "Әйдә агай, йөгерешкә, кем усса шунык булыр эш ди." "Ярар, менә минем үзем урынына 2 айлык улым бар", дип күлмәктәге куянның берсен чыгарып җибәрде ди. Пәри куян артыннан җитмәде. Йөгерде, куып тота алмады. Бу кеше пәри әйләнеп килгәнче күлмәктәге 2нче куянны алып, "Эй, гөлкәем, арыгансың" дип сөеп утырды. Пәринең исе киткән ди. Пәри тагын йөдәп кирде ди бабасы янына.
Бабай, теге кешенең 2 айлык улы бар икән, йөгерешкәндә ул да миннән узды дип әйтте ди. Теге карт пәри көрәшергә кушты ди. Яшь пәри чыкканда ди, теге кешегә әйткән ди. Әйдә, агай, көрәшик ди. Кеше әйтте ди. Бар. Әнә теге кискәгә таш белән атта. Әйдә, көрәшик дип кычкыр дип әйтә ди тиңгәр. Шунда минем карт бабам юка юнып утыра ди. Шуның белән көрәшерсең ди. Теге пәри таш аткан иде ди, аюның башына тиде ди. Аю ачуланып чыгып ябышты ди моңа. Бу көчкә качып кутылды ди. Тагын бабасы янына йөгереп керде дә ди, бабасына әйтте ди. Яшь пәри. Бабай, аның теше төшеп беткән бабасы да мине җиңде ди. Бабасы моңа 40 потлы тимер таяк биреп чыгарды ди. Бар, шиешегез, кайсыгыз югарырак менгерсә, эш шунык булыр ди. Пәри чыкты да ди, таякны шиеп җибәрде. Таяк күз күреме җиргә менеп, яңадан булар янына килеп төште ди. Таяк төшкәч, теге кеше шиби ди тора ди. Пәри әйтте ди. Нигә шибисең, агай? Без җиңдек түгелме дип шатланып та куйды. Теге кеше әйтте ди. Туктале, әнә теге болыт килеп җитсен, шуның өстенә таякны ташлап җибәрәм ди. Пәри, ташлый күрмә берүк. Бабай ачуланыр дип кызуланып таякны алып кирип китте ди. Кергәч бабасына әйтте ди. Бабай, таякны теге кеше аздан гына болыт өстендә салып җибәрмәде, алайда мин тотып калдым диде. Бабасы әйтте. Бар, бел, күп акча сорый микән ди. Теге чыгып сораган иде ди, кеше әйтте ди. Менә шушы эшләпә тулы көмеш тәңкә булса, шул җитә ди. Пәри кирип киткәч, теге кеше бик тирән бас казыды ди. Бас авызына эшләпәсенең төбен тишеп куйды ди. Теге пәри акча ташый аптыраган ди, көчкә тулган ди. Базы тулгач, теге кеше базның авызын каплап кайтып китте ди. Шуннан күршедән ат алып, тәңкәне бер көндә көчкә ташып бетерде.